Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатоба койбір темалар турында кыскача. Демобилизациядан соң алар төшенкелеккә бирелмәделәр. Чаллы егетләре СВОда катнашучылар арасында үткән Обилимпикста иң яхшы нәтиҗәләр күрсәттеләр. Иң иңнәрен билгеләделәр. Тукай районы хакимиятендә төзүче көне бәйрәме узды. Демобилизациядан соң да алар төшенкелеккә бирелмичә алга яңа үрләргә таба бара. Күптән түгел СВОда катнашучылар арасында үткән Обилимпикста чыгыш ясаучыларны бүләкләү тантанасы узды. Ярышларда катнашучылар арасында Чаллы сугышчылары да бар. Чемпионатка әзерлекнең ничек баруы турында махсус хәрби операция ветераннары безнең төшерү төркеменә дә сөйләде. Если бы мне говорили, что ты будешь летом петь с Дианой Гурской на одной сцене, сказал, ну вы что, какую-то ерунду несете. СВО ветераннары арасында һөнәри осталык буенча Обилимпикс чемпионаты ярдәмендә бу мөмкин була. Ир алгысызлыкка 2022 елда китә. Лисичанский янында ул каты яралана. Авыр һәм озак вакытлы тернәкләнү уза. Ләкин Илдар Крюков сынмый һәм рухын төшерми. Ул даими рәвештә спорт залында шөгыльләнә. Агымдагы елның март аенда Ханты-Мансийскта СВО ветераннары өчен махсус оештырылган Бөтен Россия ватан сакчылары кубогы ярышларында катнаша. Обилимпиксны да читләтеп үтмәскә карар итә. Һөнәри осталык бәйгесендә Илдар Крюков вокал дисциплинасында чыгыш ясый. До этого пел просто под гитару для друзей на днях рождениях, мероприятиях каких-то семейных. Вот. Но пение в этом режиме и пение со сцены – это две разные вещи. Вот. И, соответственно, педагоги, наставники меня этому обучали и очень плотно вели в этом направлении. Обилимпикс конкурсының тагын бер катнашучысы Ринат Сабирҗанов. СВО башланганчы ул үз эше белән шөгыльләнә. Эре җитештерү компанияләренә бизнес-процесслар эшли. Повестка алгач та мобилизация буенча алгысызлыкка китә. В специальной военной операции я работал на угледарском направлении, получил ранение в 2023 году. Была достаточно долгая и длительная реабилитация. В 7 госпиталях я лежал. В общей сумме 3 операции было сделано. На текущий момент уже все хорошо. То есть я могу уже, в принципе, ходить, да, с тростью, но самое главное на своих ногах. Демобилизациядан соң Ринат рухын төшерми һәм һөнәри яктан үз-үзен үстерергә карар кыла. Батырлар конкурсы финалисты була. Ул үз көчен һөнәри осталык бәйгесендә веб эшләнмәләр юнәлешендә сынап карарга була һәм призлы урын ала. Я думаю, мне кажется, нас к Олимпийским играм готовят, нежели там чемпионату Обилимпикс среди участников специальной военной операции. Ринат әзерлек өчен үз остазларына рәхмәтле, ул мондый ярышларның мөһимлеген ассызыклый. Хәзер Ринат Сабирҗановка һәм Илдар Крюковка бәйгенең Мәскәүдә үтәчәк Бөтен Россия этабында республика данын якларга кирәк булачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Алар ватан өчен көрәштеләр. Шул исемдәге патриотик күргәзмә Яршалыда 12 августта ачылачак. Экспозиция Россия буйлап йөри һәм Ульяновск, Казан, Санкт-Петербург, Йошкар-Ола һәм башка шәһәрләрдә булып кайткан. Хәзер махсус хәрби операциядә катнашучыларның портретларын шәһәрдә КамАЗ мәдәният йортында карарга мөмкин булачак. Стендларда ватан өчен сугышып үз гомерләрен биргән ир-атларның картиналарын. Күргәзмәне оештыручы һәм авторы Павел Шабрин. Ул үзе махсус хәрби операция ветераны. Аның сүзләренчә, булар барысы да ир-атлар белән горурланыр өчен эшләнгән. На выставке представлено 80 портретов бойцов, которые погибли на СВО. Это Гостомельский десант, Бахмутская мясорубка, бойцы ЧВК «Вагнер», бойцы 26-го отряда спецназа, бойцы подразделения Министерства обороны. СВОда хәлак булучыларның һәрберсенең портреты янында биографиясы, шулай ук аның батырлык тарихы бар. Ир-атлар Россиянең төрле шәһәрләреннән, шул исәптән Чаллылар да бар. Күргәзмә 26 августка кадәр эшләячәк. Керү бушлай. Иң яхшыларны билгеләделәр. Тукай районы хакимиятендә төзүче көне бәйрәме узды. Чараны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы буенча төзелгән Татарстанда җәй республика программасы ярдәмендә оештырып булды. Чарада идарәче компанияләр, автомобиль юллары предприятиеләре хезмәткәрләре, бухгалтерлар һәм авыллар төзүдә һәм үстерүдә ярдәм итүчеләрнең барысын да бүләкләделәр. Мы приглашаем Валентину Васильевну Игнатьеву, ветерана отрасли,
Громкими теплыми аплодисментами низкий вам поклон. Төзүчеләр көне Валентина Игнатьева өчен үзенчәлекле бәйрәм. Ветеран 33 ел элек иске ерыклы авылы төзелеше зонасын киңәйтүдә катнашканын искә ала һәм хәзер аның үсешен күзәтеп шатлана. Сейчас у нас процветающий поселок, замечательный детский сад, замечательный Туслык, наш многофункциональный центр. И очень рада тем, что поселок развивается, уже более 1000 домов. Мондагы һәр кеше биргә юкка гына килмәгән. Алар йортлар, юллар, парклар төзи, инфраструктураны үстерә. Алар үз һөнәрләрен үз районнарына яхшырак булуда ярдәм итү өчен сайлаганнар. Строим дороги, по которым сами же тоже ездим, долго добиваемся их ремонта, получаем, ремонтируем, потом сами радуемся, и местные жители тоже радуются. Работаю уже давно, с 96-го года, как в этом предприятии проработала, как говорится. Вот получила благодарность с министерства. Мы ремонтируем капитально многоэтажные дома, косим территории, ремонтируем водопровод, канализацию в домах. Төзүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котларга Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев та килгән иде. Вы та профессия, которая оставляете след истории. Это след хороший, это ваши объекты. Будущему поколению вы можете показать, это наши объекты, это мы строили, это наши дороги, это наше будущее поколение знает. И вы этим должны гордиться. Тукай районы төзүчеләре, ветераннары һәм хакимият вәкилләре өчен бәйрәм концерты оештырылды. Алилия Гатина, Яна Вальдзу, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолымырын Өлмәғдиев 31 егет һәм кызга илнең төп документын тапшырды. Чара тантаналар сарайында узды. Паспорт тапшыру тантанасы шәһәр көненә туры китерелеп оештырылган иде. Вакыйганың якты кадрлары безнең төшерү объективына да эләкте. Хорошее дело, когда дети получают паспорт. Поэтому мы вместе с вами начинаем, будем радоваться нашим детям, будем их приветствовать. Егетләр һәм кызлар өчен генә түгел, аларның әти-әниләре, әби-бабайлары өчен дә аеруча шатлыклы мизгел. Яңа паспорт ияләре арасында талантлы рәсемнәр, биючеләр, музыкантлар, спортчылар бар. Тормышларындагы төп документны алганчы, алар үзләренең хис кичерешләре белән безнең төшерү төркеме белән дә уртаклаштылар. Очень волнительно, получаю свой первый серьезный документ. Планирую пойти работать. В принципе, самостоятельно становлюсь. Я очень рада, что я получаю паспорт, потому что это какой-то новый этап, потому что паспорт — это уже свой документ личный, который важный очень. Сегодня я пришел с мамой и со своей, получается, сестрой. И у меня, мне на самом деле очень волнительно, потому что сегодня я наконец стану полноправным гражданином Российской Федерации. Яшь паспорт ияләренең һәр кайсысы мөһим документ кына түгел, Шолымырыннан хәйр-фатиха да алды. Я хотел бы всем вам желать успехов. Вы наша надежда, наша, говорю, от имени семей здесь присутствующих. Вы наша надежда, вы наша опора, вы наше настоящее и будущее. Желаю вам крепкого здоровья, безграничного терпения и успехов во всех ваших делах. Пусть все ваши мечты сбудутся, пусть все у вас в жизни сложится. Успехов, удачи и всего самого доброго я искренне вам желаю. Шәһәр коллективлары да балаларны музыкаль бүләксез калдырмады. Алилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Пчелы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 11 по 16 августа. ТЦ Грин, остановка Глобус.